Исәнмесез? Ассаламуалейкум җәмәгать. Ассаламуалейкум дусларым, туганнарым, кардәшләрем. Бөтен дөнья татар конгрессы, Казан шәһәре мәгариф идарәсе, региональ ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы инде 3нче ел 6 яшьлек балалар белән татар кызчыгы, татар малае бәйгесен үткәрә. Казан шәһәре балалар бакчаларында тәрбияләнүче балалар арасында узган бу бәйге районнарда һәм регионнарда халкыбыз арасында кызыксыну уятты һәм күп кенә җирлекләрдә даими рәвештә, Аллага шөкер, үткәрелеп килә. Без бүген Казанның Мотор Урицкий паркында. Һәм бу татар малае бәйгесенең йомгаклау өлеше. Бу узган елларда зур сәхнәләрдә үткәрелсә, быел ул телевизион тапшыру форматында уза. Һәм әлеге бәйгене без ике өлешкә бүләргә булдык. Беренчесен кызлар белән үткәрсәк, икенчесен малайлар белән үткәрербез. Нәкъ шушы урында тамашачыларыбызны мәртәбәле жюри әгъзалары белән таныштырыйк. Жюри рәисе Ак калфак региональ татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова. Танис Фәнис улы Шакиров, Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе беренче урынбасары. Марат Минтахир улы Фаттиев, мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары. Зарипова Алмазия Мәүлиджан кызы, Ак калфак иҗтимагый оешмасының Казан бүлекчәсе советы әгъзасы. Илназ Фәез улы Фазуллин, Ялкын журналы мөхәррире. Зилә Зиннур кызы Хөснетдинова, Сабантуй журналы мөхәррире. Мәртәбәле жюри белән таныштык. Егетләребез белән, малайлар димим, алар чын егетләр. Алар белән танышу вакыты килеп җиткәндер. Беренче елны аларның осталыкларын, батырлыкларын күреп, елга техникумында алып кала яздылар. Узган ел Тинчурин театры сәхнәсендә балык тотып, бар халыкның хушын алдылар. Бу ел нәрсә эшләрләр микән? Күрмичә әйтеп булмас инде аны әти. Әйдә без эшне егетләр белән танышудан башлыйк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, игътибар! Экранда татар малае 2020 бәйгесе финалистлары Вафин Рамай. Хәерле көн, исәнмесез, матур булсын көнегез. Сезнең алда чыгыш ясым Вафин Рамай буламын. Яңа Савин районының 208-нче балалар бакчасыннан. Гарифҗанов Сәйдәш. Хәерле көн, таныш булыйк дуслар. Сәйдәш Шамилова буламын. Чын татарча милли ким бездән. Каршыгызда басып торамын. Исемем гарәпчәдән. Тәрҗемәсе уңышлы, бәхетле икән бит. Гаянов Әмирхан. Исәнмесез, хәерле көн. Мин Гаянов Әмирхан Алмаз улы. Татарстан Республикасы Казан шәһәре Совет районы 272-нче балалар бакчасында тәрбияләнәм. Рахматуллин Вилдан. Мин Рахматуллин Вилдан Ифатова. Киров районының 121-нче балалар бакчасына йөрим. Эврикум бакчабызны бик яратам. Сибгатуллин Арслан. Хәерле көн, газиз халкым минем, туган җирем, газиз ватаным, кечкенәдән туган телен сөйгән, Арсланым булып аталдым. Ой, исемнәре дә исемнәре, күпме көч, кудрәт сизелә әлеге исемнәрдә. Күңелгә ятышлы, үзебезнең исемнәр. Әле алар бик матур иттереп җырлыйлар, уен коралларында да уйныйлар. Кичәбез барышында әлеге егетләрнең сәләтләре белән танышырбыз. Килештек. Белгәнебезчә, Татарстаныбызга 100 яшь. Әлеге бәйрәм белән республикабызны һәм барыбызны да котлап, Әмирхан җырын бүләк итә. Яратам сине, Татарстан, олданарың өчен яратам. Күкереп, яшен яшьнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Күкереп, яшен яшьнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Яратам сине, Татарстан, зур халкың өчен яратам. Җан әркән, әнкәм телен өчен
Ораштырған урманларың үшін, туғайларың үшін ярата. Туғайларың сейдішлерін үшін, жәлілерін үшін ярата. Туғайларың сейдішлерін үшін, илхамларын үшін ярата. Татарстан сені ярата. Әти, әйдәлі зорларша бір сөйләшіп алайық. Сенің яш шақларың турында, малай шақларың турында. Қой вақытны тыңлап тұрамда, мен сені оптыратып та қоясың сен. Менә сенің иратларға қалсын, нинді хынарың бар? Оларын саны кетсең, байтақ жиылайынды ол. Ират бұлғаш бетінде юрт салырға да туры келді, ағашында отырттық, пішенін де шаптық, утынын да ярдық. Тұқта, әміне 6 яшта сен нәрсе әшлейдің? Қаз бәпкәсін соқлаған исте, бақшада шубуты едік, шыбырқы үрірге де туры келді. Жоқ, шыбырқыны біз олырақ яшта үрейдік. Әти, сен зоррақ яшта үргәнсің. Біздің егітлер ұзған ел шыбырқы үрген. Бұл ел бел һәм қол қайышларын ішләргә үйрәнділер. Әйді, қариғалы, егітлерінің ұсталығын 6 яшта нәрселер ішлі біле екен. Тәрбиялі бала үз ішін өзі ішләр деп әйткән бүйік ғалимебіз Ризааттин Фәхриддин. Үзінің күші жетмәслік ішләр болса, ол вақытта ұлылардан өтінір. Келешекте милләтебезнең уңган аталары булачак малайларыбызның бер авырлыктан да курыкмауларын күреп, быел да аларга кызыклы гына һөнәри бәйге үткәрергә булдык. Күн тасмалардан бил һәм кул кайышлары үрүне егетләребез инде өйләрендә үк әти бабалары белән өйрәнеп, кулларын шымартып килгәннәр иде. Шул сәбәпледер, эш барышында алар үзләрен зурларча тыныч, сабыр тоттылар. Әгәр тарихыбызга игътибар итсәк, көчле затларыбыз кул кайышын төрле чорларда, төрле вакыйгалар барышында киң кулланган. Шуңа күрә кайыш үрүнең дә бүгенге көнгә кадәр төрле ысуллары сакланып калган. Бил кайышларына килгәндә, ул хәзерге вакытта ир-атларыбызның иң актуаль кием атрибутларының берсе. Узган елгы татар малай бәйгесендәге кебек үк, быелгы бәйге финалистлары да үзләрен сынатмады. Кемдер иң җитезе булса, кемдер сыйфатлы эше белән аерылды. Кыскасы, егетләребез үз максатларына иреште. Хезмәтләре белән үзләренең киләчәкләренә тагын бер зур һөнәри адым ясадылар. Ая, егетләребез нинди уста булып чыктылар. Әле өстәп шуны да әйтәс килә. Алар әле бик кунакчыл да. Бу фикремне куатлап, Вилдан сезгә кунакка килегез шигырен тәкъдим итә. Кунакка килегез. Җирнең иң матур җирендә, Татарстанда торам мин. Малайлар һәм кызлар, сезне кунакка чакырам мин. Йөртербез сезне утыртып, я камазга, я атка. Ашыксагыз үзебездә ясалган самолетка. Сезне үзебез үстергән ипи белән сыйларбыз. Матур итеп, Тукай җәли шигырьләрен сөйләрбез. Ни телисез бар да булыр, көньякта үзебездә кирәк икән кытыбы да киләчәк үзебезгә. Безнең якның көзе дә бар, кышы, язы, җәе дә, бездә игән кырлары да диңгез булып җәелә. Таудан да биек өйләр, ашлык кешеләре дә, чөнки эшчән тырыш безнең якның кешеләре дә. Безнең өстә тундырышында, джунглинда, даласында табарбыз. Әгәр тайга кирәк булса, анысын да карарбыз. Безнең өстә якты кояш һәм зәңгәр
тышлы күк, гымымам бізде бик матур, нәк сіздегі тышлы үк. Тағы неме бізге келеч, өсегізді көрішіз, бізде идел бұларында болмас сізге көңілсіз. Біздің яқларыны көрсәгіз, шыша қатары едігіз, достарығыз күтәсізні Татарстанға келегіз. Егетләребезнең әлеге чыгышларының тулы вариантын сез Ак Калфак иҗтимагый оешмасының Instagram һәм ВКонтакте битләреннән карый аласыз. Шулай ук тавыш бирү мөмкинлеге дә бар. Тик монсы бары тик Instagram битендә. Ә хәзер сәхнәгә бөек җырчыбыз Әлфия Авзалова репертуарыннан булган Ак чәчәкләр җыры белән Рамайны чакырабыз. Якларыга Шулайда иркәм гелистә Авыстырма моны якларга Шулайда иркәм гелистә Авыстырма моны якларга Араларда ызын юллар бар Шүргән Sayılar var Nisan tuzarının sağınmay Nisan tuzarının sağınmay Тапшырубызның иң тирән һәм мәгънәви өлешенә килеп җитәбез, кызым. Әйе, егетләребез нәсел тарихы белән таныштыра. Шулай, кызым, һәрберебез нәсел тарихын белергә бурычлы. Бар яктан да Камил, әтием Шамил, әнием Ләйлә, мөгаллимә. Дания абыем музыкант, саксофонда уйный. Апам Сәйдә моңлы итеп җырлый. Бишәү генә булсак та, без гаиләбездә тормыштан ямь табабыз. Шулай менә. Һәр ял сайын хәлләр белешергә, бер утырып тәмләп сөйләшергә. Юл тотабыз балта чагына, әби бабай бигрәк сагына. Ау ортасында һәйкәл тора. Гади таштан гына куелган, постаментка алтын хәреф белән батырларның исеме уелган. Бабам менә хәбәрсез юган. Гомәров Нургали ату заманда булган данлыклы. Әти Динар, бабам Юнас атлы, карт бабаем булган ветеран. Имамиддин улы Бәдретдин ул ватан хәтеренә язылган. Тон океан флоты, бабай шулда, ерак көн чыгышта сугышкан. Бер вакытны каты бәрелештә 140-тан җидәү калганнар. Бер туктаусыз йөзеп барганнар. Катер килеп коткармаган булса, кайталмас иде өенә. Сугыш бетеп, 2 елдан гына кайта бабам туган җиренә. Тамырым батыр, кыю нәсел, Алексейскидан килгән буын ул. Җиде буын бабамны беләм, Тахир, Кадир, Рахматулла, Гафиятулла, Хәйдәр, Тәлгать, Шәүкәт, алар арасында бабам Рахматуллин, Хәйдәр, Гафиятулла Бөек Ватан сугышында катнашкан. Ул 1941 елның
сугышка алына, укшы полыкта хезмәт итә. Бик күп яралардан 1942 елның 1 августында вафат була. Хәйдәр бабам Муром өлкәсенең Полыкчы утравында җирләнгән. Әтием Рифкат Чистай районының Гәделша авылында туган. Хәзер мин сезгә үземнең нәсел шәҗәрәсе белән таныштырып китәм. Минем әтием Ферзинат, 4нче булган умарташысы. Умарташы вакытларын аңа Илсур бабам өйрәтте. Илсур бабам ауда хайваннарның табибы булган. Ул аларны бик яратып дәвалаган. Илсур бабамның әтисе Мансур бабам да умарташы булган. Аның медальләре һәм орденнары бар. Хәтта Мәскәү журналында аның турында басмалар чыккан. Мансур бабамның әтисе Нурмөхәммәд бабай сугышта катнашкан. Дошманнарга каршы көрәшкәндә бик авыр яраланган һәм кире авылына әйләнеп кайткан. Ул авылда чыктырмаган, ул каравылчы булган һәм умарташылыгын басулап җибәргән. Соннан безнең умарташылар нәселе басылып киткән. Нурмөхәммәд бабамның әтисе Вафа бабай булган. Минем фамилиясыннан килә. Вафа бабамның әтисе Сафа бабай булган. Әтиемнең нәсел башы Тәтез районына барып тоташа. Нәсел агачым син, эй шәҗәрәм, син үскәндә дөнья яшәрәм. Үткәннәрне хәзер генә барылап, яшәргә дә әле яшәргә. Минем әтием Алмаз, әтиемнең әтисе. Ул минем бабам була, Фирдәүс бабам, бабаемның әтисе. Ул минем карт бабам, Гөлмигаян бабай, Гөлмигаян бабамның әтисе. Харис, Харисдыкы Хойбрахман, Хойбрахманныкы Муртаза, Муртазаныкы Корбанай. Хәзер мин сезгә сугышта катнашкан, үземнең кар булган турында, Гөлмигаян бабай турында кыскача сөйләп китәм. 1941 елның 15 июнендә минем кар бабамны айларымны хәзерге курсларына алып китәләр. Сугыш башланып, 7 көн үткәч, Псков янындагы Ленинград блокадасында, Волхов фронтларында укчы полкта сугыша. 1944 елда Коты яраланып госпитальгә эләгә. Коты белән колхозда тракторчы эшли башлый. Һәм лаеклы алга киткәнче үз һөнәрен намус белән башкара. Сугышта катнашкан өчен бик күп орденнар һәм медальләр белән бүләкләгәннәр. Мин үземнең кар бабам белән бик нык горурланам. Халкыбызның иң борынгы, иң популяр, яратып уйный торган уен коралы ул курай. Нәкъ менә әлеге уен коралында сезнең өчен Сәйдәш уйный.
Егетләребезнең кул осталыгында күрдек. Сәхнәдә үзләрен бик яхшы шәп итеп тоталар. Тагын нинди осталыклары бар микән? Тагын ничек итеп сынап карап булыр иде икән, кызым, а? Уйлап торам да әти, бәлки көчләрен сынап карагадыр. Дөрес. Әйдәге спорт мәйданчыгына. Бей, әке, эш, әдә! Бәйгебез ахырына таба якынлаша. Егетләребезнең чыгышлары турында хөкемдарларыбызның фикерен ишетер вакыт җитте. Малайларыбызга килгәндә, малайларыбызны мин күрәм киләчәктә булачак татар гаиләсен төзүче, татар балаларының атасы итеп күрәм. Шуңа күрә дә һөнәрле дә булырга тиеш. Менә алар монда һөнәрләрен дә күрсәттеләр, тел белүләрен күрсәттеләр, үзләренең аралаша белүчән, бер-берсе белән дус, тату икән һәм бик тә хәрәкәтчән булырга тиеш балалар һәм шушы хәрәкәтчәнлекне без бу бәйгедә чынлап та алар белән күрдек. Балаларның тырышлыкларын, һөнәрләрен, аларның татар телен яратуын күргән тәрбиячеләрне тагын бер кат әтиәниләрне әйдәклисем килә, әйдәгез әле без татар телен онытмыйк. Алдагы тормышыбызда аны күтәрик, балаларга үзебезнең телне аңлатыйк, алар аны дәвам итсеннәр. Бәйгенең киләчәге булсын. Аны киләчәге балалар. Шуңа күрә әтиәниләргә, оештыручыларга зур рәхмәтемне белдерәм. Менә Салават күпер һәм Сабантуй журналын менә быел, менә нәкъ бу балалар белән таныштыруыгыз өчен. Шиксез рәхмәтләр сезгә. Бөтен дөнья татар конгрессы, Казан шәһәре мәгариф идарәсе, региональ ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмаларының әлеге бәйгене үткәрүдә яшь буынның бүгенгесен барлау, бәяләү һәм милли тәрбия бирү. Хөрмәтле әтиәниләр, әби-бабайлар, тәрбияче апалар, сезгә бик зур рәхмәт. Малайларыгыз шын татар егетләре булып үссеннәр. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Бер сер әйтәм, мин күкләрдә очам, күккә йолдыз белән зурларын. Нәниләрнең төшләренә керсен, үз йолдызы булсын зурларның. Мин яратам әти-әниемне, мин яратам туган телемне, мин яратам нурлы кояш сине, мин яратам туган илемне. Үсеп җиткәч, тылсымчы була, һәр теләгем шуңа ашаша. Мин дигәнче дөнья матур булыр, яңгыр булып бәхет яваша. Мин яратам